әйтәм бит, хезмәтемнең нәтиҗәсе булмаса, или алып бара алмастай булса, мин анда орын саклап тотмадым дип әйтәсем килә. Шуңа күрә һәрбер куелган җирдә, һәрбер эшләгән эштә көне-төне чабып, булсын дип тырышып, үземнең вазифамы башкарырга тырыштым. Ник бүген исән чагында, сәламәт чагында шуны үземнең халкыңа кертеп, районга кертеп карамаска һәм әзгенә булса да шул җирлектә яшәгән халыкның яшәешен уңаякка үзгәртергә тырышмаска. Район башлыгыннан бик күп әйбер тора. Шулай.
Иң куркыныч кеше, иң куркыныч итәкче үзенең фикере булмаган итәкче. Дөрес әйтергә кирәк, шуңа күрә инде тормышта төрле вакытлар булды. Барыбер инде мин үземнең фикеремне һәр вакыт әйттем дип әйтәсем. Шуның аркасында күпмедер күләмдә инде мин кыйынлыкларда кичергәнмен. Туры әйткән туганына ярамаган дип әйтәләр. Мин бер дә үкем, мин зата мин кеше булып калдым. Кеше, ир кеше. Бер алдында да миңа кыйын, түгел кыйынсын, мин менә шул вакытта шулай әйткән, менә шулай әйтеп үземне түбәнсеттем дигән дигән юк. Зата мин үземнең туган җиремдә курыкмаенча, Актаныш урамында рәхәтләнеп басып, гади кеше белән аралашып, эшкә яратып барам, өйгә яратып кайтам. Туган җиремдә хезмәт куям.